Сәлем, дусларым. Сезнең белән кабат очрашуыма мин бик шат. Бүген инде әкият сөйләячәкмен дисезме? Бу сорауга сез минем дусларым белән аралашкач үзегез җавап бирерсез. Нинди аучы каралсыз, җанлык саглыгын буя, ана моегы сыкытып, ятлап ята көн буя. Мияу, балсызың, ялкауды әлі үзің. Бөлмемінде не үшін, бәрнеге кетмейсің. Ямшық тәпейі білен, биттін әбетлеп сүртті. Ушвай әр уқытта өзіңді кішіста ерті. Дуслар, нинди әкият болашағын білдіңіз ме? Әлбәттә, мин сезгә песи турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Шулай бер көнне Шипшык малай ишек алдына очып төшкәндә, бодай шүпли башлаган. Шипшык сикереп бодай шүпли, мәше аны күзәтеп тора икән. Шулай корап торганда, ялт итеп сикереп, Шипшыкның канатын эләктереп алган. Менә хәзер рәхәтләнеп тамак ялгыйм, дип мырлаган мәше. Ни эшлисез, мәше әфәндем? Әллә чынлап та мине ашамакчы булдыгызмы? Дип сораган Шипшык. Ошамыша, тагын ни эшлим инде мин сезнең белән? Хәзер кабам да йотам дигән мәше. Һәм Шипшыкның муенын авызына капкан. Оятыгыз бармы сезнең мәше әфәндем? Дип үзгәләнә сораган Шипшык. Юн маган килеш кем ашарга утыра инде? Хуҗагызның юнмыйча ашаганын күргәнегез бармы? Менә монсы дөрес инде. Дигән мәше йомшак тәпие белән битен юырга тотынган. Мәше тырнагыннан ышкынган Шипшык канатлары белән җилпегән дә очып та киткән. Мәшенең моңа бик тә ачуы килгән билгеле. Булай булмый бу. Бүтән мине алдый алмассың дигән мәше. Һәм тешләре белән шыгырдаткан. Кешеләр теләсә нишләсеннәр, ә мин башта ашыйм, аннары гына битемне юам. Менә шушы көннән башлап, мәшеләр ашап туйгач кына юыналар икән. Бүгенге шулар дусларым, сез әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрегез. Иң моторларын мин сезгә сөйләрмен. Сау булыгыз.